günler diye göremezsin. Bәхет шатлык теләп дуслар, булсын сезгә миннән сәламым. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Матур җырлар күп җырланыр, алкышларыгыз безгә бүләк. Шатлыкта да, кайгыда да, кешеләргә бит моң кирәк. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Сәламыбыз барып җитсен һәр тамашачының күңеленә. Озын гомер якытып тормыш теләгебез дуслар шул сезгә. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Сәлам, сәлам дуслар, сәлам. Хуш килгәнсез безнең концертка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Шатланып туя алмыйбыз бу дөньяда сезнең барлыкка. Сәлам, сәлам бар халыкка. Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Илдус Ахмәтгалиев. Безнең җырчы сандугачыбыз. Зур рәхмәт бәйрәм белән иде. Әнием рәхмәт бәйрәм белән. Хәерле кич, кадерле әниләр, килгән кунаклар. Бүген бөтен ил халкы әниләр көнен бәйрәм итә. Әни, әлеге кыска сүз үзендә күпме наз, йөрәк җылысы һәм яратуны саклый. Аны әйткән саен күңел йомшара, ишеткән саен дөнья ямьләнә. Гомумән, хатын-кызлар белән бәйле бәйрәмнәребез бик күп. 8 март халыкара хатын-кызлар көне. 15 май халыкара гаилә көне. 25 октябрь халыкара хатын-кызларның тынычлык өчен көрәш көне. Ә менә ноябрь аеның соңгы якшәмбесе елда безнең кадерле затларыбыз әниләребезгә багышлана һәм халыкара әниләр көне буларак билгеләп үтелә. Хөрмәтле дуслар, кадерле әниләребез, бүгенге бәйрәмебез бары тик сезгә багышлана. Бәйрәм белән сезне. Ана назы, җирдә ул мәңгелек. Мәңгелек җыр, бишек җырыгыз. Без узасы юлда маяк булып, гомер буе балкып торыгыз. Исәнмесез димен бүген сезгә. Бәйрәм белән, газиз аналар. Юллар ерак булса, җырлар белән якынайыр бүген аралар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кадерле әниләрбез. Саба дулкыннары телерадио компаниясе әниләр көне уңаеннан матур җырлар җырлыйбыз дип исемләнгән конкурс игълан иткән иде. Һәм инде безнең бүгенге
концертыбызда бүгінгі бәйрәм кичәсендә нәкъ менә шушы бәйгедә финалга узган җырчыларыбыз катнашачак. Аларны бүген сез күрәчәксез. Һәм инде әйдәгез әле безнең беренче җырчыбызны каршы алыгыз. Шәмәрдәннән моңлы сандугачыбыз, безнең яраткан җырчыбыз Миләүшә Рамазанова Сәгъдуллина. Басқан әнкәй, никтір ойланасың мұңайып. Балаларың кетіп, ялғыз қалғаш, езлеріңде кеткен сарғайып. Әне сен бар шалма берді, қайтырбыз біз сенің яныңа. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Намаз сайын дұғаларың оқып, тілек тілейсің сен балаңа. Шатланабыз әнкәй, сен болғанға, изгі тілеклерге дұғаңа. Әне сен бар шалма берді, қайтырбыз біз сенің яныңа. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Я Құдайым сақла әнкә бізні, исәнліктен аны айырма. Сенің дұғаларың сақлай бізні, біздің үшін бірде қайғырма. Әне сен бар шалма берді, қайтырбыз біз сенің яныңа. Нишлейсің біз жазмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Нишлейсің биді язмыш, шулай язған, үсіп жеткеш кетіп барырға. Миләүшә Рамазанова Сәгъдуллина. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.
Хөрмәтле тамашачылар, кадерле әниләребез, безнең бүгенге бәйрәмебез Саба дулкыннары телевидениесе аша турыдан-туры эфирда трансляцияләнә. Һәм инде шуңа күрә без инде зәңгәр экраннар каршында шушы бәйрәмне тамаша кылып утыручы барлык әниләребезне шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Һәм инде шушы бәйрәмебезне алга таба дәвам итәбез дип сүзне мин инде Диләрә сиңа бирим. Безнең иң кадерле кунакларыбыз, әниләребез. Тагын бер кат сезне шушы ямьле бәйрәм белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сезгә озын гомер, бәхет, сәламәтлек телибез. Шушы бәйрәм көне күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәтлек, иегезгә иминлек алып килсен. Тормышларыгыз матур, йөзләрегез көләч булсын, кадерле әниләр. Хәзер сәхнәгә бәйрәм белән котлау өчен Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов һәм Саба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Галимҗан кызы Мөбәрәковны да чык калабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачы, хәерле кич. Әниләребез, барыгызны да менә бу залда утырган әниләр, сез шактый икән, бер 90% монда әниләрдер инде. Барыгызны да шушы бүгенге илебездәге зур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Инде әниләр көне ул бүген генә бер генә көн түгел, ул елга 365 көн булырга тиеш һәм шулай да. Ләкин менә көне бар икән, шушы көн белән сезне чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Инде район башлыгы исеменнән, барлык район совет, башкарма комитет коллективлары исеменнән инде әни дигән статусны йөртү, бу бик зур әйбер. Моның бик зур җаваплылыгы бар. Инде кемдер бер бала үстерә, кемдер аларны күп итеп үстерә, һәм инде үзегез генә беләсез, аны һәрбер секунд саен карап торып, кеше итеп үстереп, кеше иткәч тә борчылып, инде әби булгач та борчылып яшәп гомер буе бик зур әйбер бу. Моны әйтеп бетергесез. Инде һәрберебез өчен әни дигән сүзне ишеткәндә, әле һәрберебез әни булсагыз да сез үзегезнең әниләр бар бит, безнең барыбыз да дөньяга әни кеше китергән. Шуңа күрә әни дигәч без барыбыз да күңелебездә бер үк хисләр, бер үк туйгылар уянадыр. Инде бу иң кадерле сүз, иң кадерле туйгы. Шуңа күрә әйтеп бетергесез, кадерле кешеләр безгә. Теләк шундый, барлык әниләргә, сезнең йөздәге әниләргә, барлык залдагы гомумән районыбыз, дөньядагы әниләргә теләкләр бер үк. Аларга саулык, сәламәтлек зирәгенә әйтелмәгән инде. Әниләр аяк астында оҗмах дип, инде һәрберегез кадер-хөрмәттә булып, балаларыгыз, оныкларыгыз хөрмәтендә булып, рәхәтләнеп, кайгы-хәсрәт күрмичә, Ходай биргән яшәргә, инде хәүфләр булмасын, инде саулык китмәсен, дөньяларыбыз имин тыныч булсын, кадер-хөрмәттә әйтелгәнчә булыгыз. Инде тик изге яхшы теләкләр барыгызга да, балаларга сөендереп шушындый бәхетле матур тормышларда, шушындый матур чараларда очрашып, кадер-хөрмәттә булып, озын-озак яшәргә ясын барыгызга бәйрәмегез белән. Бүгенге чарага килгәндә безнең телерадио компания Саба дулкыннары белгәнегезчә бөтенебез дә нинди чарага килгәнне белдек. Алар ел саен ниндидер бер концертлар, шоу, тамашалар уздырып торалар. Менә быел шушындый форматта концерт уздырырга булдылар һәм багышладылар аны әниләр көненә. Дөрестән дә дөрес фикердер. Безнең Дулкын радиосы хәзер елдан артык инде 24 сәгать эшли тәүлеккә. 7 көн бер туктаусыз радиобыз эшли һәм зур диапазонда зур радиос белән эшли. Казан арты районнары, Камага хәтлек, Волганың аръягына хәтлек радио тота. Шуңа күрә аның тамашачысы да шактый. Игълан иттеләр конкурс радио тыңлаучылар арасында җырга моңгай гашык кешеләр. Инде үзебезнең район, күрше-тирә районнарның җырчыларыбыз, артистларыбыз, үзешчән сәнгать вәкилләре менә шушы сәхнәдә бүген сезнең алдыгызда булырлар. Сез алардан рәхәтләнеп тамаша кылырсыз дип уйлыйм. Бу әниләргә менә шушы безнең телерадио компания, мәдәният бүлеге дә шушында ук безнең бер бүләк булып, бүләк чарасы булып торыр. Матур итеп рәхәтләнеп концерт карагыз, мондый көннәрегез күбрәк булсын, барсы да яхшы булсын. Инде әйтелгәнчә иң изге теләкләрдә калабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.
Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli radyo tınlauşular, televizor karauşularımız. Biz bugün big dulkınlanıp sizin için maksus konsert hazırladık. Hazır min söylep de turmayım indi. Çünkü 24 saat söylevşi kızlar hem yigitler bulganda, rayonumuzun kuratorları bulganda, nige mine söylep turga, min sizge bar etik, yaxşı keyif. Bugünkü kişinin matur ütügün hem tamaşa zalında oturuşu barlık anilerinin sağ selamet bulup, kadir hürmetlere hatta Dulkın radyosun tınlap yaşavlarını etlep kalam. Efirde ışıraşırız. Hürmetli tomoshachilar, Nozla bir jirim bo'lib deb isimlangan konsertimizni olg'a taба davom etamiz. Hem sahnemiz türüne Timirşık avlundan şulay uq indi jirshi sanduğaşыбыз. Onu indi siz köplerigiz bilesiz. Aydar Xantimirov, rahim etip qarşı alığız. Bulmasan minde bulmaz idi. Anlayım eni anlayım barısı. Sen bitmin ömür bule gittin. Ömürden de kıymetli barısı. Şu yaşımda da sen ani. Min hamanda balan şul indi. Köpmegene rahmetler etsen de rahmetler eyte olmami. Şu yaşımda da sen ani. Min hamanda balan şul indi. Köpmegene indi. Tarışsam da min hamanda balan şul indi. Sen bulmasan minde bulmaz idi. Eni şundi sikimli Köpmegene rahmet okusam da rahmetlerim jitmeş geldi. Şu yaşımda da sen ani. Min hamanda balan şul indi. Köpmegene indi. Tarışsam da uğraşlarım kolar şul indi. Bulmasan mide bulmaz idi. Xuday şulay yazgan küresi. Sen elede yaşlar kebek eni. Gözlerine diye kürmesin. Şu yaşımda da sen ani. Min hamanda balan şul indi. Köpmegene rahmet okusam da Buruşlarım kalar şul indi. Şu yaşımda da sen ani. Min hamanda balan şul indi. Köpmegene rahmet okusam da buruşlarım kalar şul indi. Köpmegene rahmet okusam da buruşlarım kalar şul indi. Buruşlarım kalar şul indi. Beyram bilen eniler, pek zor rahmet. Aydar Xantimirov. Bizning beygimizning qatnashuvchisi ham finalga o'tuvchi jirshimiz. Bek zo'r rahmat sizga. Aney. 3 harfdan turgan bu so'zda ko'pmi noz, jililiq ham ko'ngil tuyg'usi. Aney. Her kişi için en qadrli, en sükümlü zat ol. Aney. Onun gözleri şunday yağımlı hem mülayim. Aytırсыңле, bütün dünyanın akılın hem sabırlığın jığan dingiz ol. Emine enkeynin kulları en жылысы,
иң кадерле куллардыр мөгаен. Шул ягымлы куллар сиңа кагылуга бөтен кайгыларың юылып юкка чыга. Балам дип аркаңнан сыйпаса, гүя сиңа канатлар үсә. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сәхнәгә Юлбат авылыннан Куддус Рахимуллинны чакырабыз. Аның җыры аша әниләребезнең кулы җылысын тагын да ныграк тыйык әле. Әнкәй, синең куллар. Куддус Рахимуллин. Синең куллар мине сөя-сөя, бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Синең куллар кирләремне юып, тупасланып беткән куллар ул. Утта пешеп, салкын нарда эшеп, сөялләнеп беткән куллар ул. Утта пешеп, салкын нарда эшеп, сөялләнеп беткән куллар ул. Биш яшелек кызлар кулына да алмаштырмам синең кулыңны. Шул кулларың белән тагыны бер кат иркәләши әнкәй улыңны. Шул кулларың белән тагыны бер кат иркәләши әнкәй улыңны. Синең куллар мине сөя-сөя, бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Шул кулларың белән тагыны бер кат иркәләши әнкәй улыңны. Иркәләши әнкәй улыңны. Рахмат сезгә. Бәйрәм белән сезне. Куддус Рахимуллин.
ана турында bir әйтемне искә алыйк. Әниеңне арка кышып Мәккәгә алып барсаң да, бурышыңны үтәп җиткерә алмассың. Аның өчен уч төбендә тәбәк курсаң да, хакын хисаплап бетерә алмассың. Ә бит безнең һәр көнебез әниләребез фатихасы белән башлана. Аларның дугасы гына безне исән сау йөртә. Каршы алыгыз, сәхнәдә Төбәк авылыннан автор башкаручы Гүзәлия Ибәтова, әнием яраннары, үзе иҗат иткән җыр. Автор башкаручы Гүзәлия Ибәтова, бик зур рәхмәт сезгә. Гүзәлия апаның матур җырлары Дулкын радиосында һәр вакыт әйләндерелеп, җырлатып торыла. Һәм инде безнең радио тыңлаучыларыбыз да аның җырларын бик теләп, сорап куйдырталар. Һәм без аны яратып, үзебездән бу җырларны яңгыратабыз. Бәйрәмебезне алга таба дәвам итәбез. Ә хәзер инде сезгә, хөрмәтле әниләребез, кадерле тамашачылар, тәмле бүләк. Саба балалар сәнгать мәктәбенең
Яшьлек бию ансамбле башкаруында Дубар Дубая дип исемләнгән биюне карап үтәрсез. Җитәкчесе Альбина Мөбарәкҗанова. Урам буе, юл буела, идел буе, суюла көттім бәғым шығарсын, ұйықламадым түн буела. Вай, дүпір бая, сәңгір яулығыңны бәйліп қайда бәрдің сен бая. Ой, дүпір баяла, вай, дүпір бая, сәңгір яулығыңны бәйліп қайда бәрдің сен бая. Икен үртіғызда яқты янау қыз, тұрғыздан үш өйләндім қаты икен еқығызда. Вай, дүпірді баяла, вай, дүпірді бая, сәңгір яулығыңны бәйлеп қайда бардың сен бая. Вай, дүпірді баяла, вай, дүпірді бая, сәңгір яулығыңны бәйлеп қайда бардың сен бая. Алым бақшасына кіріп, алмаға үрілдің мі? Янна үйрек яқынланып, түтіні көрінді мелі. Вай, дүпірді баяла, вай, дүпірді бая, сәңгір яулығыңны бәйлеп қайда бардың сен бая. Вай, дүпірді баяла, вай, дүпірді бая, сәңгір яулығыңны бәйлеп қайда бардың сен бая. Bulsam bakşalarda bir ağaç saylar idim, Şul ağaçta sizni maqtab erteki sayrar idim de. Vay, düpürdük bayalı, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük bayalı, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Kullarıma şaşak jiydim, alı güllesin güne, İşlerimde gelsin güne, yirken belmeysin güne. Vay, düpürdük bayalı, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük bayalı, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük bayala, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük baya, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük bayala, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Vay, düpürdük bayala, vay, düpürdük baya, sәңгір yaulığını beylep qayda berdin sen baya. Саба балалар сәнгать мәктәбенең яшьлек бию ансамбле. Әниләр көненә багышланган конкурсыбызда чит районнардан да бик күп катнашучылар булды. Хәзер сәхнәгә балык бистәсеннән килгән кунакларыбызны чакырабыз. Каршы алыгыз, сәхнәдә Үри Чаллысыннан әтиле кызлы Эльза һәм Юрий Гордеевлар. Җырның киен Юрий Гордеев язган. Тумышы белән Юрий Гордеев Саба районыннан. Рәхим итегез, кадерле кунаклар.
Ансық сенің төсле бізде. Тумышы белән Саба районы егете хәзерге вакытта Балык бистәсенең Үрей шаллысында гомер кичерүче Юрий Гордиев һәм аның кызы Эльза Гордиева. Рәхмәт сезгә. Җанлы әңгәмә. Кичәбезне җанлы әңгәмә белән дәвам итәрбез. Бәйрәм студиясында Гөлназ Гатауллина эшли. Хәерле кич, хөрмәтле әниләребез, хөрмәтле тамашачылар. Безнең бүген бәйрәм студиясы тамаша залы. Һәм инде безнең бирегә бик күп әниләр җыелды бәйрәм белән сезне. Инде тормыш авырлыкларыннан курыкмыйча, 5 егет тәрбияләп үстергән, Иске Мишән авылыннан булган Гөлсем апа Хадиева белән сөйләшеп алыйк әле. Бәйрәмебезне дәвам итеп, Гөлсем апа, яныгызга керим әле сезнең яныгызга, әйдәгез менә басыгыз, борылып басыйк әле. Менә шушы камерага без турдан-туры эфирда сөйләшәбез сезнең белән. Шулаймы? Гөлсем апа, менә сезнең шундый бик тә җаваплы хезмәтегез 5 егет тәрбияләп үстерү булган, шулай бит? Максатыгыз, бурычыгыз. Әйтеп китегез әле, киңәшләр бирегез әле, уртаклашып китегез әле үзегезнең шушы олы хезмәтегез белән. 5 егет дип үскәндә кызы, малайы бер төсле булдылар инде, Аллага шөкер. Минем малайларым кызлар шикелле. Бөтен эшне эшләделәр. Без эшләгән чорда бит инде яллар булмады. Иртә белә киттек, кич белә кайттык. Минем кайнанам медаль бирерлек кешие, орден бирерлек кешие. Минем 3 балама ясле булмады. Кайнанам карап үстерде 3 малайымны, 3 баламны. İkisine gene sadik buldu benim. Bir-birsine buluşup üstüler. Kirlerimi yudular, idenlerimi yudular. Men koytışka indi mallar koralgan bulaydı. Mene şulaytıp üstüler bir-birsine koraşıp. Balalar ap kaytırga korkmağız. Hazırki zamanda bigrekte, rehat zaman bit. Әлі biz balalar üstürgende bik әйбәтүк түгелие, киемнәр, ашау әйберләре дә инде, акча да шуның хәтле булгандыр. Ул заманнарда 75ләр, 76лар. Хәзер курыкмагыз, бәбияб кайтырга, рәхәтләнеп үстерергә була. Бик зур рәхмәт, Гөлсем апа. Киләчәктә дә инде балаларыгызның игелекләрен күреп, оныклар сөеп, гомер итәргә язсын сезгә. Шушы кичкенә бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Бәйрәм белән сезне. Менә Гөлсем апа әйтте, яшьләргә курыкмагыз диде. Шулай бит, балалар алып кайтырга, аларны тәрбияләп үстерергә диде. Менә безнең икенче кунагыбыз Килдебәк авылыннан Алия ханым Кәримуллина тормыш иптәше Зөлфәт белән 4 бала тәрбияли. Хәзерге вакытта 2 кыз һәм 2 ул. Һәм ялгышмасам, гаилә тагы да ишәергә җыена, җәмәгать. Кул чабыйк әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Алия, әйдәгез, сез дә үзегезнең серләрегез белән уртаклашып китегез әле. 2 кыз үстерәсез, 2 егет үстерәсез. Авыр түгелме сезгә? Эшләп тә йөрисез бит әле. Hayırlı kış, borluq әниләрне бәйрәм белән котлыйбыз. Беренче чиратта барлык әниләргә саулык, сәламәтлек, тигезлек телим. Мин инде тормышка чыкканда, яшь булуга карамастан, мин күп балалы әни булырмын дип уйламаган идем да. Аллага шөкер, Худайга шөкер, миңа әни булу бәхетен татырга насыйп итте. Нәрсә дип әйтим инде? Шитен түгел. Балалар алар үсәләр икән, башта ана куркыта икән. Берсе тугач, икенчесе үзеннән үзе сәйнана. Беренче дөньяга килде минем улым, аннары кызым, тагын улым, тагын кызым. Аллага шөкер, бик бәхетлебез.
Бик зур рәхмәт. Бәхетләрегез гел дә артып торсын. Бәхетле булыгыз. Безнең бүгенге бәйрәмебездә Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүче хезмәткәрләребезнең әниләре дә утыра. Шын күңелдән әниләребезне шулай ук бәйрәм белән котлыйбыз. Кадерле әниләребез, бәйрәмгә килгән әниләребез, торып, басып күренегез әле залда. Рәхим итегез. Кадерле әниләребез. Торып басып, Рания апа, Зөләйха ханым, Рузалия апа, әйдәгез торып басып күренегез әле. Biz də sizni təbriklәп, бүләкләп китик әле шушы бәйрәм көнендә. Фирдания апа калды әле безнең. Фирдания апа, кай тирәдә син? Алсу апа, рәхим итегез. Бәйрәм белән. Тормышларыгыз матур булсын. Балаларыгыздан бәхет, игелек күреп, аларның шәфкатен тоеп яшәргә сезгә Ходай насыйп итсен. Бәйрәм белән сезне. Иң кадерле кешеләрне кадерлибез, зурлыйбыз. Шын күңелдән һәммәгезне бәйрәм белән котлыйбыз. Менә шушы урында, хөрмәтле тамашачылар, музыкаль тәнәфес. Байлар сабасыннан Айсылу Кырбанованың җырлавын тыңлыйбыз. Әнием.
Айсылу Кырбанова. Hürmetli tamaşaçılar, kadirli әниләребез, бүген безнең бәйрәмебезне котлап, сезне котлап, махсус килгән кунаклар да бар. Алар Казан шәһәреннән Май төркеме егетләре Айрат Мардамшин, Марат Зарипов, каршы алыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар! Бәйрәмнәр белән сезне! Мәхәббәт дип янган йөрәк янып туялмас инде. Януыңнан көюеңнән мәңге тынылмас инде. Янсын, янсын, давылласын, яшек бу үзе давыл. Сөйік исенә уралган тормыш дигән олы Yansın, yansın, davullasın, yaşlık bu üzü davul. Sevgisine uralğanı kırmış digen oluyum. Biyip şırlap yaşar şaklar, bəkət digen mizgiller. Матурлыкны күреп тоеп, жырлап тұрсын күңелләр. Янсын, янсын, давылласын, яшек бұл үзі давыл. Сөйкісіне уралғаны тұрмыш деген олыйым. Янсын, янсын, давылласын, яшек бұл үзі давыл. Сөйкісіне уралғаны тұрмыш деген ойым. Біз бит юлдаш ауылларда, яңғыр жер буран қарға. Bizne kışlıdakla yetken min rahmet sügen yarga. Yansın, yansın, davullasın, yaşık bu üzü davul. Süyükisine uralğanı tırmış degen oluyum. Yansın, yansın, davullasın, yaşık bu üzü davul. Сөйкісіне уралғаны тұрмыш деген олыйым. Сөйкісіне уралғаны тұрмыш деген олыйым. Тұрмыш деген олыйым. Марат, Май. Айрат, Май. Ой, бик зур рәхмәт исәнмесез, Аллаға шөкер. Исәнмесез, хәерле кичләр, дуслар. Әйе, без сабаға килеп җиттек, шундый матур, яхшы концерт уза икән. Һәм инде без чынлап, чын йөрәктән бөтен әниләрне иң матур бәйрәмнәрнең берсе белән котлыйбыз. Бүген безнең җырлар сезгә бүләк булачак. Шуңа күрә алга таба китсәк, инде беренче безнең җыр ул яшьлек дип аталган җыры, Альфред Кишаветов көенә, Гөлфия Шакирова сүзләре. Һәм инде алдагы җыр ул инде Гали Әхмәт Шаһи сүзләренә язылган "Минем көе сагындым" дип атала. Агалар сулар, агалар кая табан, үтәләр көннәр заяга,
күреші болмай қаман. Ағалар, сулар, ағалар қая табан. Өтәлер күннер заяға күреші болмай қаман. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Yanalar otlar, yanalar yüreğimde. Üzüle üzek bəxti barlarını kürəmində. Yanalar otlar, yanalar yüreğimdə. Üzüle üzek bəxti barlarını kürəmində. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Şiller iseler ilden kişi. Şil bulup isip koydurman seni bir görürüşü. Şiller iseler ilden kişi. Şil bulup isip koydurman seni bir görürüşü. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Sağındım, bikte sağındım, gülümser güzlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Tınlıysım kile tağını, bir yağımlı sözlerini. Бик зур рахмат. Һәм инде ничек әйттеләр, бер тапкыр инде күп сөйләшмик, күбрәк җырлыйк. Һәм инде безнең тагын да бүгенге чыгышта азакка җыр. Шулай Гали Әхмәт Шәйхи сүзләренә язылган минем көе гомерләрне җырлап үткәрик. Болытлы көн кебек ямсызланмыйк, гел елмаеп кына яшибез. Җирдә яман сулап йөргәннәрне, күңелләрен җырлап ашыгыбыз. Шатлыкларын бергә бүлешибез, кайгыларын бергә күтәрик. Болар бәхетле дип уйласыннар, гомерләрне җырлап үткәрик. Гомерләрне җырлап үткәрик. Аллаһыдан сары алтын түгел, сабырлыклар гына сорыйк без. Мәхәббәтле, мәрхәмәтле булыйк, җирдә матур тормыш көрик без. Шатлыкларын бергә бүлешибез, кайгыларын бергә күтәрик. Болар бәхетле дип уйласыннар, гомерләрне җырлап үткәрик. Гомерләрне җырлап үткәрик. Телебездә шундый гыйбара бар, кәфенлеккә кесә текмиләр.
Dünya malı bana bireuningde Kaderine diyem itmiler Şanlıkların birge büleşimiz Kaygıların birge küterik Bular bəxtli uylasınlar Ömürlerini jırlap ötkerik Ömürlerini jırlap ötkerik Indi sizni bugün şınlap da Şen yürekten tağında bir tapqır Zur, iң matur bayram bilen sizni Әниләр бәйрәме белән сезгә исәнлек, саулык, зур бәхет кенә теләп калабыз. Şanlıkların birge büleşimiz Kaygıların birge küterik Bular bəxtli dip uylasınlar Ömürlerini jırlap ötkerik Ömürlerini jırlap ötkerik Sizning üçün indi susuz rəhnədən jırlagan idi Marat Zaripov, May Айрат Мардам үшін май. Бик зур рәхмәт Алла барса тагында очрашырбыз Сау булыгыз Май төркеме егетләре, бик зур рәхмәт сезгә. Казан каласыннан Орлык бирегә бәйрәм белән тәбрикләргә кайтты алар. Рәхмәт. Кичәбез барышында бакыйлыкка күчкән әниләребезне дә искә алмыйча ярамас. Сөйләгән сүзләребез, җырлаган җырларыбыз аларга дуга булып барсын иде. Кайтарырга иде әни сине авылыма туган нигезгә. Син ясаган сөтле шәйләреңне тәмләп эчәр идем бүгендә. Эх, шәүләңне бер генә күрергә тынычланыр иде йөрәгем. Үзем беләм мөмкин түгеллеген, менә шуңа üzülә үзәгем. Ә хәзер сәхнәбезгә сәхнә ветераны Шәмәрдәннән Наилә Булатованы чакырабыз. Наилә Булатова сүзләре, Илфир Искәндәров көе Тыныч йокла, әни. Әнкәй дигән олы исемне мин саклыйм һәр чак йөрәк түрендә. Сизәсеңме ак чәчәкләр тотып, кабереңә килдем бүгендә. Тыныч йокла, әни, тыныч йокла, борчымый бит сине беркемдә. Елый-елый үткәннәрне сагынып, кабереңә килдем бүгендә. Тыныч йокла, әни, тыныч йокла, борчымый бит сине беркемдә. Елый-елый үткәннәрне сагынып, кабереңә килдем бүгендә. Әлдә булса минем хәтеремдә синең уйчан зәңгәр күзләрең. Аллағымда һаман чыңлап тора, бәхетле бул дигән сүзләрең. Нинди генә уйлар уйласам да, юлларым гел сиңа баралар. Кабер өстендәге топылларың һәр ясайын яфрак яралар. Нинди генә уйлар уйласам да, юлларым гел сиңа баралар. Кабер өстендәге топылларың һәр ясайын яфрак яралар.
көрдің әнкәй шығармадың ләкин езіңе ауыр туфрақларың жеңіл болсын сабырлық бер Құдай өзіме тыныш ұйықла әне тыныш ұйықла бұрышым ебет сені бір кімді Йылы-йылы өткен әрні сағынып қабіріңе келдім бүгінде тыныш ұйықла әне тыныш ұйықла бұрышым ебет сені бір кімді Йылы-йылы өткен әрні сағынып қабіріңе келдім бүгінде Йылы-йылы өткен әрні сағынып қабіріңе келдім бүгінде қабіріңе келдім бүгінде қабіріңе келдім бүгінде Hürmetli tamaşaçılar, 28 ноябрьдән Айла апабыз үзенең зур юбилеен билгеләп үтәргә җыена. Алдан ук сезне шушы матур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Әле күп еллар шушы сәхнәдә йолдыз булып балкуыгызны телибез, Айла апа. Әни сүзе иң бөек сүз. Юк аңа һичбер алмаш. Иң әйбәт кешеләрдә әни кебек була алмас. Әниләрнең бәйрәме ул, безнең дә көткән бәйрәм. Уйнап, җырлап, күңел ачык. Бүген әниләр белән. Хәзер инде башка районнардан килгән махсус кунакларыбызны сәхнә түренә чакыруыбызны дәвам итәбез. Бик күп җырлар авторы Гөлназ Даутованың энекәше Мамадыш районы Кызгынчы авылыннан Илназ Даутов үтте дә китте яшьлегем дип моңлана ул бүген. Рәхим итегез. Хәерле кич. Бәйрәм белән барлык әниләрне бәйрәмләп үз килә. Yaşılığım Ütükenlerin duymadım Ya ütüme deyip Ya gitme deyip Üzüm bir de duymadım Hatırga da ilgirmedi Şeşikesin koydu gülüm Diki şulayda şeşike ot deyip Donarda izecilim Bakışadağı bir gül bulsam Alı şeşike atar idim Atılap tügül yeşilligime Yugurip kaytır idim Atılap tügül yeşilligime Yugurip kaytır idim Рәхмәт бик зур. Хәзер инде күңелрәк җырлап китәс килә. Килмә дисең.
Barlı bulit birge kalıp diydik Bir gene vəğdəni unutup Bugün kilmədiysen yarın bu gəldiysen Canlarımını üte bu tüzek Gözlerinden kurem aldaşmılar bilem Aman yaratasın sin üzen Bugden unutup dil yanıma ışık Başkalarına dilimi bilesin Birden derim sin minnik geriye Dillesin ne şartıp siyesin Bugün kilmediysen yarın bu gelmiysen Canlarımını üte bu tüzek Gözlerinden kurem aldaşmılar bilem Aman yaratasın sin üzek İşler jitgeç küte bizning kirek Mina barı sin kirek Yatны tugel seni siyak künlek Sin bulmazsan tüzmez bu yürek Bugün kilmediysen yarın bu geldiysen Canlarımını üte bu tüzek Gözlerinden kurem aldaşmılar bilem Aman yaratasın sin üzek Bugün kilmediysen yarın bu geldiysen Canlarımını üte bu tüzek Gözlerinden kurem aldaşmılar bilem Aman yaratasın sin üzek Aman yaratasın sin üzek İlnaz Davutov Mamadыштан махсус кунагыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә матур җырыгыз өчен, бәйрәмгә шундый зур бүләк ясаганыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, ә хәзер инде игътибарыгызга юмористик миниатюра киленне кайнана белән таныштыру. Елмайып, көлеп алыйк. Жігіттер білек білен постоянно соңғы уақытта шүрки. Все. Міне қазір қойтам. Самауыр қайнаған. Шек-шек орнында тұра. Әлі міне бүгін бәйрам болғаш 20 ел кимеген қапырық қауып яқты. Көркімлерді қышытып тұр әлі. Әлі суған қапырық қолғаныңды суғаны бар ие. Қоқтықта кеден нәрсе болған. Жаны да еқ. Мен қазір бұланы қошаларға келіп кетеді. Мен, наверное, міне бұлай отырып қошалыр. Сірлемінің әнесі дейсін. Жоқ, міне бұлай басын. Бүгінде бұлай болмай, бұлай вообще шерлешке кебек. Міне басам да тұрам енді шулай. Нәрсе болған? Kirələr. Dixələr. Qaysı ғасырдан
Әне, классика, бір қойшанда ескірмей. Аха, атаның шестеркісі кібігі еді. Әнейім таныш бол. Бұл менің үйрен қызым. Матұрым таныш бол. Бұл менің әнейім Флюз апа. Қызым, для тебя просто флюсуш. Да вообще меня мында собада фунтик деп өттелер. Мен мында шопан капсында шкен повар болып. Міне шында жаңа фунтик деп шықыралар да, мен югірен де шыға білді. Сен де шу айтырсың, е? Матұрым қабір секунд. Әне келер ке. Кім енді жай ортасында шошынды үйде нор көмішап кейбіле. Қозаннан қыз білен қайтты. Салбат. Мен даны бұлай ғана кимәдім. Общагыда ғана яшасақ та, хайыршы яшамайбыз. Біздің де бүтін нәрседе бар. Көрсін, әлі мен мұны формовка вақытында кейіп көрдім. Аннары тігі бөрікті көше Фәрид апаңа, міне шулай бір ят етіп тіктірдім. Әлі бір әл моды шықса, тоғында тіктірін алла жүрса. 12 ел киямейді. Элитный, норка, хоть бы что. Ну, әне, әйдә, сен де таныш бол. Менің яратқан қызым, болашақ хатының, Allah тілерсі. сенің яратқан келінің, Бик күткен едім. Наташа. Здрасте. Забор покрасьте. То есть, келелі бұнда, кел. Əgər də мен seni dürüst anlasam, 1985 yılda Radila 10-cı klaska xətlə грудью karbiyla məktəbini bitirgəş, senin üçün Qazanğa barıb, вступительный экзаменlarını zdala, 6 mərtəbə Şəmərdən Saba yigitləri bilən senin üçün Nastrelku xadıyla. Әлі оларға түгір bitmədi. 6 mərtəbə mənə şu zdarrovi yigitlərdən başıma montirovka bilək получила. Әнә meni qadir Saba больницасында любой уборщица көріп исән нәршә. Әлі оларға түгір. Mənə şu ayın tavanını snimakka düşürіп, Сиңа армиядан отмазка алдым, әйеме? Сен шуларны ұныттың. Һәм бізге шушы иностранкын алып қайттың, име? Саба урамына шығаратны қалдырмадың. Біле бүттін Саба бізден бармақ өтіп күлешек қазір. Әне, жеттейін, ярар енді. Ну, ярар енді болар еді ол, хотя бы Мари қызы болса. Бұл шепшін моржа. Әне, сен де білмейсің де. Әйде, столияна отырып. Şeyler işi, yakınlanarak tanışayım. Әйді, отырашығыз. Садись, давай. Кел, әйді. Наташа, видишь, мама как тебя полюбила? Говорит, такая молодец. Ты давай, кушай. Никого не слушай. Ey, kumulittirib o'tiramiz nima aytan, ha? Әне, aytingda bir so'z. Нәрсе әйтим? Это Наташа аяғын сыдырын. Так сильно любишь инде минем улам Илдусна, да? Вы знаете, люблю не то слово. Я без него жить не могу. Я с его именем засыпаю, просыпаюсь. Я вашего Ильдуса просто обожаю. Я смотрю, ты поболтать любишь, да? Десең де аңлар едім. Мұнысын әйтір едім. Көпмік шорасынан шушын алып қайтқан бейді. Әне, міне отырасың деме. Өзің еш уақытында артынан бірі өзбе келмеді мүсің? Қарбызым, қауыным.
Сладкий, кукурузной, иди сюда, Юльгандыр не біләсі. Русиля консуляды, что ли? Рүзилә түгенде. Наташа, еш. Какие вкусные круассаны с творогом. Это Губадия с кортом. Я смотрю, ты пожрать любишь, да? Полстола уже съела. Соранща. Ну зачем вы так говорите? Меня вообще-то Ильдус попросил поесть, чтобы вам понравится. А вообще, я на диете, я худею. Күрәмиді күрәм, утрасымында бір өзің ахудевші болып. Башыма шәпәк ет. Әне, біләсің кейсе, Наташа, бик тәрбиелі қыз. Яқшы әдәплі ғойләдән. Аның әтисі депутат. О, бик зор кіші екен. Бик рәхмәт етіп, идәнге қәтлі башымны иінмі хәзір. Пенсияға тағын 5 жыл үстәдігіз. Рәхмәт сізге шұлығына күткен едім. Әнесі фитнес-центр жетекшісі. Бик рәгәйбәт тағы да. Тығыдық апа. Бик яқшы ғайлы екен бұл. Бірісі ұтырып тұра, бірісі секіріп үйірей. Абысы тайт нефттәшли. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим. Түклі оягың білән біздің ғайләгә қызым. Охранник болып. Какая разница? Елді менді қазір? Ну, яра. Нешік болса бұла, келешір біз әлі. Сен меңа көнігірсің, мен саңа көнігірмін дегендей. Вот шулай деген әне, алайсан гүл қоншы келесің. Матур-матур балалары қыстылар, мен ашасалар. Әміне әтіген білсе, инсульт, инфаркт, скорый келіп алып кете. Сен шуны тілейсің бі? Сен шуны күткен едің ме? Әне, біздің гүл өзіміздің орада бір сыр болды бетінде. Әтіге етмейік, пожалуйста. Әтіге етсек, әтімді бәрі өтірешек. Жетішмей, башта өзі өле. Әне, ярарыңды әйтмей. Әйтемін Әне. Анатолий! Толик! Әне, дейм, Зайди, әйтпе. посмотри, кого нам твой придурок притащил! Наташа, ты мое сердце и душа. Наташа, как небе солнце мне нужна. Менә шулай үтә икән ул киленне кайнана белән таныштыру, хөрмәтле тамашачыларыбыз, каршылыгыз безнең артистларыбызны. Сабан Укнарти радио компаниясе тавыш операторы Илдус Ахматгалиев һәм телевидение радио журналистлары Раиля Галявина һәм Гөлназ Вахитова. Алкышлар. Ну до чего ты хороша, Наташа. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, хәзер инде сезнең каршыгызга тагын бер бәйрәмебезнең кунагын чакырасыбыз килә. Каршы алыгыз. Татар дәүләт филармониясе солисты, күп кенә халыкара конкурслар, бәйгеләр лауреаты Альберт Биктимиров. Расстроилась. Исәнлек саумысыз, бәйрәм белән сезне чын күңелдән котлыймын. Öğrettin seni bizini yaşav, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ötkerebilirin gülüp. Kendine nasip alsan da ödülezizdir pisler. Çin көңілден sizni бәйрәмләр котлыйм, sizge мең рәхмәт теләймін. Yaşadın senin bezinin için, uylarına gelip ala. Senin kırık merhametli bulsun indi her ana. Yaşlarını nasip basandır. Менә шушы җырны беренче тапкыр җырлыйм сезнең өчен. Истә калмады бик. Ну, бергә җырлыйбыз. Припевын искә төшерәм инде.
nasip alsanda Yuğala bütün hasret Barısı üçün Ələkəy sina min rəhmət Dəstənəgə nasip alsanda Yuğala bütün hasret Barısı üçün Ələkəy sina min rəhmət Koşulup zirleyiz mi? Dəstənəgə nasip alsanda Yuğala bütün hasret Barısı üçün Ələkəy sina min rəhmət Dəstənəgə nasip alsanda Yuğala bütün hasret Barısı üçün Ələkəy sina min rəhmət Barısı üçün Ələkəy sina min rəhmət Mine oldu indi sizge mingir rahmet. Şun көңілден sizni bayram bilan qutlayım. Sizge isenlik, sağlık, bәхетлек, şadlık, uzun ömürlük dileyim. Her şolay bulgaç bayramda jırlamışa bolmaz bit indi, evet. Qoşulup jırlaymiz mı? Tanışılgan jırlarыбызны. Eylegiz bir gelişip jırlap alabız. Bayram etebіз. Tanıdınız mı? Unut meşakkatlerini unut indi bir nazga Sıybap şeşlerini verir gele bir nazla Otur elli yanlarıma yol bulsun canlarıma Otur elli yanlarıma yol bulsun canlarıma Yüzlerime dübep kara kileversin nesim Kilever irkelenesim kilever süyülesim Otur elli yanlarıma yol bulsun canlarıma Otur elli yanlarıma yol bulsun canlarıma Eylegiz koşulup jırlayıbız bayram etebіз bir gelişip Eydeyipken alıp barım şişmelerge sularga Şişmelerde su alganıda su şeşredi kuyunlarga Oy canım sularda su şeşredi kuyunlarga Oy canım sularda su şeşredi kuyunlarga Üy işlerine giresin güllerge ürülesin Gülge qarayım sin matur görünesin Oy canım sullarda su şeşredi kuyunlarga Oy canım sullarda su şeşredi kuyunlarga Aldağı jırımızda bütünüz de bilebiz indi Tanıdınız mı? Bu belek güllerge konsa güller Namikel güvelek güllerge konsa güller Tibre namiken kulda mine Güvelegin asıl sanadı Kaşım yırlar ciberem iken Kulda mine sağlıganı da Güvelegin tügeregin Asıl sanadı Kaşım yırlar ciberem iken Yaşlıkta süger yar Sağınıdım gidip al Seni kütem aman dip eydir görük Yaşlıkta süger yar Sağınıdım gidip al
Yürek yıştı ve isken jiller mine Süygenime kile dise Yaş yürek yıştı ve isken jiller mine Süygenime kile dise Birgeleşip Gil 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 Gilirken min kütem Gil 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 Gilirken min kütem Suğulama kilindi yılmayıp gülündü Sağındım bağırın seni Suğulama kilindi yılmayıp gülündü Sağındım bağırın seni Dağlarsın mı yaşlık hislerimini Yırlarıma koşup yırlasam Karşı düşersin mi yüreğimini Məhəbbətim bilen çörlasam Minin bilen turmuş sıkmağımdan Riza bulursun derge Ayrılganda vəqdə bilirsin mi Qabat qaytığını küterge Minin bilen turmuş sıkmağımdan Riza bulursun derge Ayrılganda vəqdə bilirsin mi Qabat qaytığını küterge Ayrılganda vəqdə bilirsin mi Qabat qaytığını küterge Olma şeşe gittirir Başkalarına küzde salmay seni körgenden birilir Kalma ağaçları sayrı sanıdı ağaçları Sayrı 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 sanıdı ağaçları Bir gelesin belaşılay Olma ağaçtın ağaçına Kaşık yundum ben sana 16'da 17'de aşık buldum ben sana Kalma ağaçları sayrı sandı ağaçları Sayrı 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 sandı ağaçları Kalma ağaçları sayrı sandı ağaçları Sayrı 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 sandı ağaçları Alma bulsa şunday bulsun bulsun bişke bülerlik Dostun bulsa şunday bulsun uzun için ülerlik Kalma ağaçları sayrı sandı ağaçları Sayrı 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 sandı ağaçları Kalma ağaçları sayrı sandı ağaçları Sayrı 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 Sağındır ağaçları Albert Bek Zor rahmet beyram bilen sizi tağın Qozon qolasından kelgan qonağımız bek zo'r rahmat sizga. Bek zo'r rahmat. Tiksingine ənkəy, tiksingine Sabı şaqda meni baqqansın Tün yuqungni bo'lib uyangansın Yurganımni kilib yapqansın Sen aytasan әни көз нурым deyip Xatirimdə qalır bu сүзең Гомер буе яктым аяк булып Nur сибәрмен сиңа мин үзем Каршылыгыз сәхнәдә Шәмәрдәннән Райла Закирова әнием истәлеге
Eşimon zor bilen Minim jırlarıma kuşalıdı Min sisken gittim Ejir dolam ite Şişime bulıp baktı bu jarım Seni siye güngel Simi mümkün dügel Simi mümkün dügel Eniyem İşetmedin minim şırlarımı Gümberlik'e taşlap gittin sen İşetmedin minim mengülük'e Yalğız kekuk gebek gittin sen Yürekteki yaram direneye vara Güngelimde haman şu jarım Seni siye güngel Simi mümkün dügel Simi mümkün dügel Eniyem Seni siye güngel Simi mümkün dügel Simi mümkün dügel Eniyem Simi mümkün dügel Eniyem Райля Закирова. Үсеп җиткәч, инде кеше булгач, әниләрне ташлап китмәгез. Ташлап китеп картлык көннәрендә сез аларны ятим итмәгез. Әниләрнең бөтен мәхәббәте, бөтен мәрхәмәте балада. Аналарга дигән җан җылысы адашып йөрмәсен далада. Безнең өчен күргән кайгылардан әниләребез яшен түкмәсен. Әниләрнең түккән күз яшьләре каргыш булып безгә төшмәсен. Сәхнәбез түрендә байлар сабасыннан Нурулла Галиякбаров каршы алыгыз. Yıllar ötken sayın sağınamın Eniyemin mıngılı tavışı Düşlerimde bayşak jırlap Uyanamda orta sağışım Jırla eli, eniyem jırla eli Düşlerimde güne bulsa da Nasıl tavşın kulağımda kaman Bir küp yıllar indi utsa da
кешеләре самавырда чәйің килүсе безне назылап балакайлар дие тәмле сүзләр генә сөйлисе жырла әле әнием жырла әле düşlərimdə генә булса да назлы тавышың құлағымда һаман ни күп еллар инде узса да Тавышымда иркәләнәм әнкәй башың иям шал чәчләреңә син киләгән кине кабатларыбыз кил бүгендә син төшләремә Yıllar yırağaya barğan sayın Kavuşımını kuyam sağınıp Gözümü yumsam kuşağımı şeyin Özün gelirsin köp yılmayın Жырла әле, әнием жырла әле Түшләремдә генә булса да Назлы тавышың құлағымда һаман Ни күп еллар инде узса да Нурулла Галиякбаров. Мәхәббәте белән һичбер киртәләрне белми торган, күкрәк сөте белән хаят биргән ананы олылык. Дөньяның бөтен матурлыгы анада. Анадан башка шагыйрь дә, анадан башка батыр да булмый. Дан аналарга. Сездә яши сүрелмәслек хисләр, йөзегездә шәфкать нурлары. Сезнең җырлар аша күчә безгә туган халкыбызның моңнары. Каршы алыгыз Казан шәһәреннән кайткан махсус кунагыбыз Гөлинә Җаббарова. Karların soğan miken Avulның dar uğramında Sokmaklar
kalgan miken Yollarda buran iken Korların solgan iken Oğulның dar uramında Sokmaklar kalgan iken Özüm yırakta bulsam da Köngülüm mideyken Kopka tüplerin ışığı Eniyim kütem iken Özüm yırakta bulsam da Köngülüm mideyken Kopka tüplerin ışığı Eniyim kütem iken Kaplagan iken Oğulның kışın bu köngülüm Bigерек soğungan iken Oy buran iken Tutuş kaplagan iken Oğulның kışın bu köngülüm Bigерек soğungan iken Özüm yırakta bulsam da Köngülüm mideyken Kopka tüplerin ışığı Eniyim kütem iken Özüm yırakta bulsam da Köngülüm mideyken Kopka tüplerin ışığı Eniyim kütem iken Gülina Jabarova. Бик рәхмәт Гөлинә. Матур җырың өчен. Хәзер инде хөрмәтле дуслар, тагын бер матур бию карап үтәбез. Саба балалар сәнгать мәктәбе яшьлек биюе ансамбле башкаруында Тәүге хисләр.
Саба балалар сәнгать мәктәбенең яшьлек бию ансамбле җитәкчесе Альбина Мөбарәкҗанова. Яктылык кояш янында, яхшылык ана янында диелә бер мәкалдә. Әниләр яхшылыгының шиге юк. Улыны улыларга, кешене кешеле итәргә без бит әниләрдән иренәбез. Рәхмәт сезгә, газиз әниләр. Йөрәкләрегезнең дәрте бер кайчанда сүрелмәсен. Безнең бәйрәм кичәбезне Шытсу авылыннан Әни бәйрәм дигән җыры белән Әлфия Набиуллина дәвам итә. Рәхим итегез. Uzak kurmi tırsam Күңелем dola Uçar kuştay canım talibına Nidir jitmi kibit Күңелime Күңelgeyim zilip sağına Çıkan hislerimle Nazlap sina eyleriz Yüreklerden çıkan hislerimle Nazlap sina eyleriz Balanlarım gazizlerim deyip Hamanda kaygırdık yaşasın Tırışasın, buluşasın bitsin Bizning işin varsın, işlisin Biz yüreklerinin türlerinden çıkan Nazlı sözler bilen deşeriz Şatlık kuvanışta yaşap Balkıp gilsin gümür yazılarım Ulu hürmet hissi bilen beylep Dilek dili ulun hem kızlarım Koyaş gibi gilide şulay Balkıp dursun nurlu yüzlerim Koyaş gibi gilide şulay Balkıp dursun nurlu yüzlerim Balkıp dursun nurlu yüzlerim
Рәмзия Нәбиуллина. Елмайса йөзеңнән аңлыйм, әнкәемнең теләген. Дөнья киңлегенә тиңлим, әнкәемнең йөрәген. Әнкәй, сиңа бүләк итәм, бөтен дөнья гөлләрен. Юллар кебек озын булсын, әнкәем гомерләрең. Ай нурыннан да нурлырак, әнкәемнең йөзләре. Моңлы кидәй күңелемдә, әнкәемнең сүзләре. Сәхнәбез түрендә конкурсыбызның катнашучысы, махсус кунагы, Теләченең Урта Миша авылыннан автор башкаручы Илдар Сафиуллин. Туган авылым. Atlısın beytinde bilgende Havalamından turmuş uşakların Söndürmegiz dostlar mengige Tuğab üsken avalamda Kolarda öykülerde Tübekilerde Şiitillerde Don kazanlar yigitlerin Kızların var sininde Tuğab üsken avalamda Kolarda öykülerde Tübekilerde Şiitillerde Don kazanlar yigitlerin Kızların var sininde Батырлар, матур кызлар, ауылдашылар жилде көп болған. Сенде туған якташларым ерем, тұрмыш юлын сеннен башлаган. Туып өскен ауылымда, колаларда, өлкөлөрдө, түбөкүлөрдө, шиитиллерде Дон казанган егитлериң, кызларың бар сенинде Күпме йыллар, ничә гасыр яшәгәнсең безгә билгесез. Күпме генә гомер кичерсәң дә, синнән башка безгә күңелсез. Туып үскән авылымда, колаларда, өлкөлөрдө, түбөкүлөрдө, шиитиллерде Дон казанган егитлериң, кызларың бар сенинде Туып үскән авылымда, колаларда,
сенинде, кызларың бар сенинде. Теләши районынан келген қонағыбыз автор башқарушы Илдар Сафиуллин. Йылмайып, күліп алыйк. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарга замана әбиләре миниатюрасын тәкъдим итәрбез. Сезнең белән күр эфирда мин Амина, Барсик һәм тиздән минем подружка Нурия килеп җитәчәк. Ну, Нюрк инде. Такая дерзкая, Чүси мине подписчиклар алдында позорище. Әминә түгел бит инде мин. Амина, Амина мин, ишетәсеңме? Фу, Амина. Менә ничек моны куерга хәзер? Ну, менә ун менгәнсең куй инде. Төштең бит инде хәзер. Утырырга иде, билем кузгалды. Әйдә җайлап кына утырыйк әле. Ну, давай, Нюрка. Сразу ссылкач запилим да интернетка зальем. Күрсеннәр әле безне. Лайклар җыячакбыз. Нюрка, чё? Беләсеңме тегендә? Шын кешеләр утыра. Алар бит реальный. Безгә карыйлар, что ли? Конечно, карыйлар. О май гад! Мин шын кешедән куркам бугай. Нюрка, карамаларга менә монда кара. Теге түбәнеш Сәләхетдин сиңа во дип күрсәтә. Во ди сиңа, ну Нюрка, шуннан да елдан-ел яшәрәсең шукынчык. Ну да, ансы шулай. Только бер нәрсә үзгәрми. Нәрсә соң ул? Пенсия күләме ничек дөрсә, шулай тора. Зато көндез урамда йөрү рәхәт бер кеше юк. Ярый әле, без вакытында чыгып калганбыз, эшкә барасыбыз юк. Үзең акча юк дип зарланасың. Үзең менә нинди яхшы чокер, муенсалар тагып куйгансың әле. Әйе, балалар бүләк итте. Уйлаган иманы, исем, фамилия, адрес, телефон номері, теге юлы югалганнан соң кайгыртканны балалары. Хәзер безгә табып була инде. Үзең дә юл кырыйларыннан йөргәндә саграк йөр. Алып китәрләр сауныга. Бер ай җыештыртырлар. Алай димме. Миндем әле күкер тире җитәрлек. Беләсең килсә, мин әле яңа яшигенә башладым. Теге Ельцин заманында алган ипотекамны түләп бетердем, кызым. Мине дә котлый аласың. Нәрсә белән? Помнишь, теге вакытта үгезгә дип кредит алган идек. Өченче курска җитте. Бер тапкыр шалтыратып, хәлемне дә белгәне юк. Эй, минем внучка шунда 5 үгез укыды. Ел сайын берне җибәреп бардык, ышанасыңмы? Нәрсә шалтыратасың син? Ну всё, Амина, мен больше синең белән дус булмыйм. Менә моны ишән дә яшәрәм. Син Нюрка кайбер түрәләр сыман. Һаман нәрсәдер обещать итәсең, ә үзеңнең йөзең белән курсагың зурайганнан зурая. Скоро бу бидең яулыгыңа сыймаячак. Әнә шуңа яулык кимисең дә син. Симергәнгә күрә. Дәшми генә көнләш. Карәле, минем күзем зирә әйбәт күрә башлады. Булмаганны. О, ужас! Син, Амина, бөтенләй куркыныч икән. Атом сугышы кебек. Бу Барсигың да ак түгел. Аның җыны синнән куркудан агарган. Ул ишек төбендә үзенең мәче үлемен көтеп утыра. Бир әле минем
шәрләр иде. Әнә шул синең кебекләр йөри, акча туздырып, соңгы акчасына шүп җыеп. Кстати, кайчан үләргә уйлыйсың? Алай гына үлеп булмый ул әнием. Хәтерлисеңме? Мин 3 тапкыр Олимпикка акча җыйдым. Тыңда, беренчесендә ремонт ясадылар, икенчесендә кеш турыда яндым, өченчесендә менә самокат сатып алдым. Рәхәтләнеп йөрим затта. Карале, алу дигәннән. Саба дулкыннары концертына барасы иде. Ну давай, билетны син ал. Юк, үзең ал. Ал инде Нюрка. Мин аннары сиңа Сталинны ничек күмгәннәре турында сөйлим. Юк, үзең ал. Мин Ленинны ничек күмгәннәрен сөйләрмен. Ленинны күммәделәр бит әле, шүләр мавзолейда ята. Ленинны ялганламакчы була. Ну, алайса әйдә концертка икәү барыйк, Әйдә, только бу нәрсәңнән егылма, яме. Таралсаң сөякләреңне җыеп бетереп булмас монда. Ну все, подписчиклар. Пока-пока. Замана әбиләре Гүлназ Вахитова һәм Гөлшат Галиәкбәрова. Гөлназ, сиңа бер күрүдә гашык булганнары бармы? Каян исеңә төште, ник алай дип әйтәсең диләр? Менә Рәнис Сафиуллин гашык булган бит. Кемгә? Замана әбиләренә. Чынлапмы? Нәкъ шулай. Хөрмәтле тамашачылар, каршы алыгыз сәхнәдә Бүкәл авылыннан килгән һәм инде бүгенге көндә Казан Дәүләт Мәдәният институтында белем алучы 2нче курста укучы егетебез Рәнис Сафиуллин. Аның башкаруында матур җырлар тыңлап ял итегез. Күрүдә сиңа гашык булды. Гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың сине. Наз булганга яшәү ямлеме? Яратам мин сине, җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Яратам мин сине, җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Башкаларны күрми яшим хәзрәт. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерлеме сөйгән ярыма. Яратам мин сине, җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Яратам мин сине, җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Бул әле минем яннарымда гөлир икән. Һәм инде Әнвәр Нургалиев репертуарыннан соң дисең микән җырын башкарып үтәсем килә, рәхим итеп тыңлагыз. Үтсә дә еллар,
Üzülüp safqa, yürek hamanda seni yarata. Hatlarda yirmi, haberin kilmi, iki arada tiren kar yata. İki arada tiren kar yata, yürek hamanda seni yarata. İki arada tiren kar yata, yürek hamanda seni yarata. Bilmem bilen gümür itesin, ökenesindir. Ol bit min tügel, mindegen seni sağınam şulay. İkinci yarım sina ting tügel, ikinci yarım sina ting tügel. Ökenesindir, ol bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel, ökenesindir. Ol bit min tügel. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yoksun diysen miken, sun diysen miken. Uylamay kalgan bir günümde yoksun diysen miken, sun diysen miken. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yoksun diysen miken, sun diysen miken. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, sun diysen miken. Рәнис Сафиуллин. Ана, син куш йөрәкледер. Кәүсәр сеңгән синең күңелгә. Баштан сыйпап бер елмайдың исә, бөтен дөньям ямгә төренә. Ана сиңа гел яхшылык тели. Гаепләрең булса, кичерә. Турылыкны калыйк гомер буе. Ана дигән күркәм кешегә. Каршылыгыз байлар сабасыннан Рәзинә Абдуллина, әнием.
берген Güllerin şeşek atkan Durmuşum güldey bulganğa Rahmet jittirem jırdan Enniyim, enkey күз нұрым Сиңа тик bağışlıyım jırım Her şoktan aslarım Белен жылатып Yaşasın kalırnem Kıyaştay balkım Enniyim, enkey күз нұрым Сиңа тик bağışlıyım jırım Her şoktan aslarım Белен жылатып Yaşasın kalırnem Kıyaştay balkım Her şoktan aslarım Белен жылатып Yaşasın kalırnem Kıyaştay balkım Her şoktan aslarım Белен жылатып Yaşasın kalırnem Kıyaştay balkım Razina Abdulina. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде шушы олы сәхнәгә чыккач, Диләрә белән без дә сезгә үзебезнең күчтәнәчебезне әзерләдек. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз. Матур җыр бездән. Наил Касимов сүзләре, Луиза Батыр Болгари кие, ак яулыклы әнием. Şeşlerine yapkan ak yaulığın Dikilişen kem yüzüne Ak yaulığın tüslü Ak küngülün Saf küngülün şağılar yüzünde Ak tüslerini elle Süygenge Şeşlerinde bugün ak sinin Күңел күгендегі яқты қияш Ақ яулықлы әнейім менің Күңел күгендегі яқты қияш Ак яулыклы әнейім минем Ак көннәрең бәлки яз булгандыр Югалттың шул инде саулыгың Кара кайгыларны күрсәң дә син Каралтмадың әлкәм яулыгың Ак төсләрне әллә күп сөйгәнгә Чәчләреңдә бүген ак синең Күңел күгендәге якты кояш Ак яулыклы әнейем минем Күңел күгендәге якты кояш Ак яулыклы әнейем минем
Kızlarını elle kupsigenge Şeşlerini de bugün oksinin Güngel gügendegi yaktı kıyaş Ak yavlıklı eneyim minin Güngel gügendegi yaktı kıyaş Ak yavlıklı eneyim minin Ak yavlıklı eneyim minin Бик рәхмәт. Баян партиясын алып бардылар Ильшат Гатауллин һәм Ленар Иванов. Диләрә Жаббарова. Гүлназ Гатауллина. Рәхмәт. Бик зур итеп. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бәйрәмебез алга таба дәвам итә. Инде белгәнегезчә, инде концерт дәвамында сез Соба дулкыннары телерадио компаниясы уздырган Матур җырлар җырлыйбыз дип исемләнгән конкурста катнашкан бәйге тотучылар белән танышасыз һәм шуларның чираттагысын сезнең каршыгызга дәшәбез. Шәмәрдән авылыннан Фәүзәт Ганиев. Әни җаным. Totlu jiletlerini görürsem Ankayım iske düşer Üstlerinde zıngır gülümek Yavlukның yapınağın Oyda kaldı iken Üstlerinde zıngır gülümek Yavlukның yapınağın Oyda kaldı iken Şul jilek kibik şağın Bırılıp yılmaygan kileşi düşlerime giresin Üstlerinde zıngır gülümek Yavlukның yapınağın Koytarım bulsa iken Şul jilek kibik şağın Üstlerinde zıngır gülümek Yavlukның yapınağın Koytarıp bulsa iken Şul jilek kibik şağın Jir jileklerin kurgaşıda Ankayım iske düşer Tov bitinde her yıl sayın Kızarım jilet pişer Üstlerinde zıngır gülümek Yapkan yavlukның ağın Düşlerge gine bolsa Gülümek
Мөхәммәд Ганиев. Жылы наз ул, әнием, синдә генә, иркә сүзләр, синең телдә генә, матур хисләр, уйлар йөрәгеңдә, изге синең әнием, теләгеңдә. Чәчәк букетлары бүләк итсәк, чәчәк букетлары кырыр ул. Йөрәк җылыбызны бүләк иттек, югалтмассыз, мәңге торыр ул. Үзенең матур җырларын дәвам итә Айдар Хантемиров, ышан бары гомер иткәнгә. Иңнәреңне басса авырлык, көчең бетсә алга барырлык. Кирәксенмә чит ятлар иңен, терәк итсин бары үстиңең. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Яшьләр килсә әгәр күзеңә, ышанышың бетсә үзеңә, бушатма күңелең ятларга, үстиңең әйбәт серең сакларга. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Барасы юлларың буталса, йөрәгеңне ялкын уталса, иптәш итмә хәтта дусларың, янәшәңдә булсын үз ярың. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Язмыш илләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Ул сузмас син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Айдар Хантемиров.
яшәү өчен алар юаныч. Туган хакын яклар дуслык саклап, тату яшәүләрне куаныч. Туганлык һәм дуслык шундый булсын, эшкинсезлек тусын җаннарда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Туганлык һәм дуслык шундый булсын, эшкинсезлек тусын җаннарда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Әлбәттә, ул һәрбер күңелдә, араларда хисләр саф булганда, дуслар белән яшәү күңелле. Туганлык һәм дуслык шундый булсын, эшкинсезлек тусын җаннарда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Тормыш хәлен балартыннан күмик вакланып, гырурлык булып саф күңелле, яшәмәскә иде зарланып. Туганлык һәм дуслык шундый булсын, эшкинсезлек тусын җаннарда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Туганлык һәм дуслык шундый булсын, эшкинсезлек тусын җаннарда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Берәр булыйк авыр заманда. Ярдәмләшеп яши, хәлләрне белешеп, берәр булыйк авыр заманда. Алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән сезне кадерле әниләребез. Хәзер инде сәхнә түребезгә Сабан Лукыннары радио компаниясе оештырган конкурста җиңүчеләрне һәм концертта катнашучыларны тәбрикләү өчен директорыбыз Әлфия Галимҗан кызы Мөбәрәкованы чакырабыз. Рәхим итегез. Кадерле тамашачылар, кадерле радио тыңлаучылар, телевизор караучылар. Менә шушындай уңган, булган, бөтен нәрсәне дә тырышып эшли торган коллектив белән без Казан аръягында, төньяк районнарының берсендә, кечкенә генә Сабада шаулап, гөрләп яшәп ятабыз. Сезгә ошыймы концерт? Концерт буе телефон шалтырап тора. Я булмаса язалар. Сез хәзер эфирда 24 сәгатьне алдыгыз инде, сабалар. Хәзер сез телевидениеда 24 сәгать тутырасыз мәллә диләр. Битләр кыза, колаклар кыза, әйе дип язасы килә. Әмма ләкин 24 сәгать телевидение тапшылары алып бару әле ул бер кемгә дә тәтеми. Ә без тырышабыз. Рәхмәт. 12 кешелек кечкенә генә коллектив белән 24 сәгать эфир киңлекләрендә эшләү, 2 сәгать ярым телевидение тапшырулары эшләү атнага, әлбәттә бу ис китмәле авыр хезмәт. Шулай булуга да карамастан, бик яхшы әзерлекле журналистлар, техник хезмәткәрләр, инженерлар белән эшләү
Безне һәр вакыт рухландырып, сөендереп, шатландырып һәм республикада җиңүләргә китерә. Мин үземнең коллектив белән чын мәгънәсендә горурланам. Аларның һәрберсен бик зур хөрмәт итеп, үземнең иң кадерле кешеләрем дип ядкар итеп саклыйм. Бүген аларның күбесе сезнең алдыгызда җырлап та, биеп тә, уйнап та күрсәттеләр. Шул ук вакытта безнең ике операторыбыз Айзат һәм Разил менә алар турыдан-туры эфирдә күрсәтеп утырдылар. Безнең баш инженерыбыз Наиф Мухиев, минем әле баш бухгалтерда бар, менә бүләкләрне әзерләп торды, ул даими бик тырышып бүгенге көнгә әзерләндек. Һәм мин бу концертны 12-гә кадәр, төнге 12-гә кадәр бармасын дип, бу коллективка концертны кыскартыгыз дип күпме әйттем. Нәк алар сез йокыга киткәнче дип концертны бетереп тә куйдылар. Менә бит ничек яхшы булды. Рәхмәт. Biz бүген конкурска йомгак ясыйбыз. Конкурс барды, бик күп кешеләр безгә яздылар, WhatsApp-лардан җибәрделәр, интернет челтәрендә дә үзләренең чыгышларын куйдылар. Аларны сайлап бетерергә мөмкин булмады, алар бик күп. Бүген biz аларның иң-иңләрен концертыбызга чакырдык. Үзебезнең концертыбызга махсус кунаклар итеп районыбызның иң шәп җырчыларын чакырдык. Радио тыңлаучылар арасында иң шәпләре шушы булыр дип халыкка сезгә күрсәттек. Кадерле концертта катнашучылар, сезгә ихлас күңелдән зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сез барыгыз да бер сүз белән әйткәндә супер. Шулай бит тамашачылар. Хәзер бүләкләрне без барысына да тапшырабыз, катнашучыларга да һәм җиңүчеләргә дә үзебезнең ихлас күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Кызлар, әйдәгез, бүләкләрне һәрберсенә биреп чыгыгыз, мин тамашачыларым белән сөйләшә торыйм. Алайса мин аларга кул кысканда исем фамилиялар әйтәбез мәле. Әйдә, дигән идек. Аларча булсын бүген. Әйдәгез. Кулларын кысып сез тапшырырсыз, Әлфия Галим җаным. Бетерәмем микән? Әйдәгез. Саба дулкыннары телерадио компаниясе әниләр көне уңаеннан үткәргән матур җырлар җырлыйбыз дип исемләнгән конкурсның финалисты, җиңүчесе Миләүшә Сәгъдуллина Рамазанова. Безнең Миләүшә профессиональ җырчы, ул Шәмәрдән авылыннан, бик зур рәхмәт. Айдар Хантимиров. Айдар Хантимиров, әйдә Алия минем янымда. Айдар. Без котлыйбыз Айдарны. Айдар безнең иң шәп җырчы. Кыддус Рахимуллин. Кыддус, Юлбатлар. Үзе уйный, үзе җырлый, үзе тракторчы. Юлбатны шушы җегет кенә тота. Гүзәлия Ибатова. Гүзәлия Ибатова безнең иң якын дусларыбызның берсе. Ул Төбәк авылыннан җырлар яза. Менә дигән итеп хуҗалыкта эшләй. Ферма мөдире. Һәм без аңар киләчәктә дә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Юрий һәм Эльза Гордеевлар. Гордеевларга мин аерым рәхмәт әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә сәхнәдән төшмәгез. Сез бик матур чыгыш ясадыгыз һәм безнең тамашачылар, алар минем сүземне хупларлар. Айсылу Кырбанова. Рәхмәт әйтәбез. Айсылу. Үзебезнең кызыбыз. Лесхоз кызы, хәзер Сабада тора. Кырбановлар килене. Наилә Булатова. Ах, Наилә апа. Бөтен сәхнәләрне гөрләтә ул безнең ичмасам. Бик зур рәхмәт сезгә. Шәмәрдән йолдызы гына түгел, Саба йолдызы, республика йолдызы. Раилә Закирова. Раилә Закирова. Балкыш тернәкләндерү үзәгендә белгеч булып эшләй. Авырсагыз шушы кыз янына барыгыз. Нурулла Галиәкбәров. Нурулла дустым. Әле ул Нурулла Галиәкбәров кына түгел, безнең компанияның кияве, Гөлшат Галиәкбәрованың яраткан ире, шулай бит. Молодец, бер концертта калмый, рәхмәт сезгә. Фәүзәт Ганиев. Фәүзәт дустым. Бик зур рәхмәт. Бу безнең электрчы. Бу безнең Файсалны калысын. Тыпчыл яблаштан Шәмәрдән. Маша, яблаштау, шул кеше якларын яратам инде. Бик молодец. Булдыра безне. Әлфия Набиуллина. Әлфия Саба кызы. Рәхмәт сеңлем сезгә. Бик матур җырлый. Мәктәп елларыннан ук җырлый иде бу кыз. Бик зур рәхмәт аңа. Илдар Сафиуллин. Илдар Сафиуллин Теләче районыннан килде безгә.
Peterbishni dostum. Bu avulning turqasi, bu 70 turli hunar egasi. Razina Abdullina. Razina Abdullina eng biz demografik halni yaxshirtuv uchun butun kuchimizni qo'yamiz. Rahmat sizga. Endi konsertda qatnashgan bizning jirchilarimiz, maxsus qo'noqlarimizni da bo'laklab o'tamiz. Ilnaz Davutov. Hurmatli do'stlar, Mamadishdan qo'l chavib turibsiz endi. Oh, Mamadishlar. Qizg'inchimski. Rahmat sizga bek zo'r. Ranis Safiyullin. Ranis Safiyullin. Kelajakda o'shlar deymiz. Sizning jirig'izda o'zingizdagi sahna kishisi shulay bir hurmatli tomoshachilar. Shunday yigitlar bo'lganda bizning Sabagurda yashak. Rahmat. Gulina Jabbarova. Gulina Jabbarova Qozon qizi. Eng talantli qizlarimizdan biri. Biz uni yaratamiz. Ham hurmatlibiz. Ilshad G'ataullin. Oh, men kuyovlarga boy jamoat. Kel do'stim. Bizning kompaniyaning kuyovi. Ham Lenar Ivanov. Bizning Gulnazning eri. Rahmat sizga. Hozir Lenar. Bek zo'r rahmat sizga. Mana bu Lenar ismli yigit bilan Ilshad bo'lmasa, konsert o'rtasida qolardik. Rahmat sizga. Kimlar bu chiqmadi? Barsana da dedikmi? O'zimiznikilarga sununlar deydilar. Qoldimanlar o'zi. Kim bu? Bizning bu qatnashuvchimiz Albert Bektemirov endi qo'yitib Peterga ulgurgan. Bektemirov turunda bir uylandirsiz albatta. Mana bunda popuri jirlagan yigit. U bugungi kunda Ikshirmada kadet maktabida muzika o'qita. U o'zi filarmoniyada ishlaydi, ham Tatar Ikshirma savulunda turadi. Mana ko'rasizmi, mening ishda bir narsa turmaydi. Butunisini sizga aytib bitiraman. Chunki radio tinglovchilarni shunda yaratam. Alfiya opa bu so'zni aytmishi turg'iz endi desalarda men shulu studiyaga kiramda so'ylab bitiraman endi. Yaratam men tomoshachilarni, yaratam televizor qarovchilarni, yaratam barig'izni da. Qadrli do'stlar, konsertda qatnashuvchilarga kelajakda zo'r ham quvonchlar tilaymiz. Ham tag'in birov bormi? Yaxshi. Mana endi bizning Soba bolalar san'at maktabining yoshlik biyo ansambline kollektiv qahramonning yetakchisi Albina Mubarakjanova. Albina Mubarakjanova. Albina turunda bilasiz, maqtab turamiz har vaqt radiodan. Albina kabi kishilar bo'lganda bizning madaniyat o'sashak. Hurmatli do'stlar, konsertni uyushtiring. Albatta u yengilgina tugul, uning mana sahnasi kerak. Onun tovush operatori kerak, mana Hamid gibi yigitlar kerak. Ul yigit onda o'tirdi, ul bugun kuni bo'yi. Ondan so'ng mana buni ko'rsatib turuvchi yigitning ismini chiqildali. Ruslan. Ul Raqib opaning inig'i. Bek zo'r rahmat. Shundan so'ng men hali aytam, bizning rayonimizning madaniyat bo'ligi yetakchisi Rustam efendi bilan mana o'tirdik konsertda. Fidayilovich kelajakda da madaniyat yirtig'irlab tursin, shovlab tursin. Sizning yetakchilikda, siz yosh yetakchilarning birisi rayonimizda. Mana sizning bilan ishlavi daraxat, keldik, klubni so'radik. Alfiya opa rahmat, olg'iz deydi. Chunki ular bugungi kunga bir yaxshigina artistning konsertini qo'ysalar, ularga o'xsha kirariye. Bizdan o'xsha da yo'q, bir narsa yo'q. 50 tanka biletni iptashlar o'rinig'izni bilib kirib o'tirsinlar debgina sotdik endi, yemiz anasi. Soba to'lqinlari radiosi aning kengliklari bugun shushining bilan o'zining ishini tugallaydi. Sizning borig'izga da bek yaxshi salomatlik, ko'tarinki kayf, bolalaringizning